эшләгән эшләрегезгә, хезмәтләрегезгә. Иң зур хезмәт семья булдырып, балалар үстереп, оныклар нәселен дәвам итү. Аның янәшәсендә тагын рәттән баруы эшнең. Кайсы яктан алып карасак та, Мәликә абый икенчесе дә сез хезмәт. Инде бергә тигезлектә шундый зур юбилей датасына аяк басасыз. Аллаһы Тәгалә сезгә иң мөһиме саулык, сәламәтлек бирсен. Балаларыгызның, ана-чакларыгызның бәхетен тоеп, тигезлектә озак яшәтегез. Чыннан да безнең авылның аксакалы бүгенге көндә авылның иң өлкән ир-аты син. Синең белән киңәшләшеп була. Синдә бүгенге көндәге информация, синдәге узган буынның ничек эшләгәне, ага таба ничек эшлисен, киңәшләшеп өйрәнеп була синең белән. Синдәге тарих бергә ага таба да озак еллар шулай эшләргә, яшәргә язсыннар Дания апа белән. Авыртмыйча Дания апа безнең тоже мәктәптән эшләп чыккан, ничә бүген укыткан. Безгә дә ул аның дәресләрендә булырга туры килде. Ул бер юлы эшләгән вакытларым күп булды. Беләсез, мин зон культурада бик күптәннән эшләп киләм инде. Минем иң элек эшемнең эш башы механизатор Усак училищесында 17 яшь вакытында механик комбайнерлык укыдым. Шуннан китте инде ул. Аннары Совет армиясы хезмәтләрендә 3 ел хезмәт иттем.